Зәңгәр экрандар янына кадерле улыбыз, туганыбыз, һөйүкле тормыш иптәше атай Рифат Фәргат улы Илсығыловты сакырабыз. Уны 35 яшьлек гомер байрамы менән якындары, хәләл ефете һәм балалары тәбрикләй. Кадерлебез 1984 елдың 4 декабрендә Тләүмбәт авылында 3 бала арасында иң төпсектәре булып дөньяга аваз һала. Бала сактан бик ипле, кешелекле, кеселекле, ата-әсәһе өчен ярдәмчы, агалары Ринард менән Илфат өчен хәстәрлекле кусты булып үтә. Барлык малайдар кебек үк мотоциклдар, машиналар менән кызыксына, волейбол уйнарга ярата, атаһына бал корттары караша. Гомер буе авыл хакимияте башлыгы булып эшләгән атаһы Фәргат Зиннәт улы, бар булмышын балаларга белем бирүгә багышлаган әсәһе Рәшидә Мәхиян кызы Илсығыловтарның хөрмәтле гаиләһе исеменә тап төшермәй ул. 11 класска тиклем авылда белем алып, Өфе калаһына аграр университетка укырга инә һәм Тауган районына кайтып хезмәт юлын башлап ебәрә. Кадерлебез менән без 2010 елда кавышып, дөнья кырып ебәрдек дип дәвам итә тәбрик һүзен Рифат Фәргат улының тормыш иптәше Розалия Әмир кызы. Мөхәббәт емештәребез. Улыбыз Арыслан әлеге мәлдә башкорт гимназияһында 3 класста, кызыбыз Залина 1 класста белем алалар. Улыбыз музыка мәктәбендә фольклор бүлегендә укып йөри, курайда уйнарга ярата. Кызыбыз матур итеп хүрәттәр төшерә, йырлай. Кадерлебез безнең, һине бар йөрәктән күркәм юбилеең менән кайнар котлайбыз. Алдагы тормышыңдың якты, атыр таңдарыңдың аяз булуын теләйбез. Безнең өчен һинән дә алсак, ягымлы кеше юк бул дөньяла. Бар яклап та курсалап, яклап, хаклап торганың өчен, терәк һәм таяныс булганың өчен, биргән йөрәк елың, мөхәббәтең өчен һиңә мең рәхмәт. 35 яшьлек юбилеең һиңә тик изгелектәр, сәламәтлек, бай якты көндәр генә алып килһен. Без һине нык яратабыз һәм һәр вакыт көтеп калабыз. Һин безнең ышанысыбыз һәм ныклы терәгебез. Туган көнең һымак ямьле булһын, яшәр елдарыңдың агышы, дәрт дарманлы булһын хыялыңдың, яшәр өчен канат кагышы. Гомер юлдарыңа ак нур һипһен, тыуыр таңдарыңдың балкышы, томбойыклы күңел күлдәреңдең яшә булып гүзәл аккышы. Хөрмәтле Рифат Фәргат улы, ата-әсәегез, агайларыгыз Ринат менән Илфат һәм уларның гаиләләре исеменнән тормыш иптәшегез Розалия, улыгыз Арыслан, кызыгыз Залина язган изге, йылы, кайнар теләктәрне йырга кушып yetkерәбез. Юбилеегыз котлы булһын. Тауган көндәр елда кабатлана, ләкин кабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык менән килеп торһын алда көткәне. Ләкин кабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык менән килеп торһын алда көткәне. Якты кояш һәр сак юлдаш булһын, шатлык тоеп типтен йөрәгем. Авырлыктар һине урап үттен, кабул булһын һәр бер теләгем. Туган көнең менән минем мин котлайым, бәхет, шатлыктар килтерһен ул туган көн котлайым һине. Туган көнең менән котлайым, туган көнең менән
бәхет шатлыктар килтерһен ул туган көн котлайым һине туган көнең менән котлайым шатлыктардан торһын гомереһен бәхет куаныстар юлдаш булһын тыныс булһын һәр сак күңелең туган көнең менән һине мин котлайым бәхет шатлыктар килтерһен ул туган көн котлайым һине туган көнең менән котлайым туган көнең менән һине мин котлайым бәхет шатлыктар килтерһен ул туган көн котлайым һине туган көнең менән котлайым бәхет шатлыктар килтерһен ул туган көн котлайым һине туган көнең менән котлайым туган көнең менән һине мин котлайым бәхет шатлыктар килтерһен ул туган көн котлайым һине туган көнең менән котлайым туган көнең менән һине мин котлайым бәхет шатлыктар килтерһен ул туган көн котлайым һине туган көнең менән котлайым туган көнең менән котлайым